Assalamu alaykum hürmetli televizor qarovchilar. Ko'ngillarda talyan moңнары тапшыруының шираттагы чыгарылышы. Һәм табигатьнең бик матур пышмагында бер якта кайнар, наратлар, икенче якта булган Казан шәһәренең Нагорный бистәсендә урнашкан мәдәният йорты каршыннан сезгә ялкынлы кайнар сәламнәребезне юллыйбыз. Әлеге мәдәният йортына ни өчен килдек дисәк, аның ичендә чыннан да матур, мәхәббәт бинада эшләп килә бик матур үзешчән коллективлар. Шушы коллективларның берсе белән бүген сезне таныштырып үтәбез. Әйдәгез безнең белән. Казан шәһәрендә урнашкан бистәләрдә авыл клублары республика программасы буенча төзелгән мәдәният йорты булулары бик сөендерә. Без бер шатлансак, бистәдә яшәүчеләр бик куаналар һәм рәхмәт әйтәләр. Без үзебезнең төркемебез белән чакыру буенча Казан шәһәре Совет районындагы Таулы Нагорный бистәсендә мәдәният йортында булдык. Монда үзенә күрә бер җылы мөхит булдырылган. Мәдәният йорты җитәкчесе Гүзәл Камил кызы Сафина шушы матур бинада ачылганнан бирле эшли. Баштарак сәнгать җитәкчесе 2022 елдан шушы якты мәдәният йортын җитәклей. Рәсәй һәм республика күләм бәйгеләрдә катнашып җиңү яулыйлар. Төрле проектлар булдыралар. Әйдәгез әле, мәдәният йорты каршында эшләп килүче Тургайым вокаль-инструменталь ансамбле кызлары һәм җитәкчеләре белән әңгәмә корып алыйк. Тургайым ансамбле үзләре җырлыйлар, үзләре музыка уенкыраларында уйныйлар, профессионал дәрәҗәдә дип әйтсәм дә, ләкин кызлар, сез бит егетләр үзешчән коллектив. Тургайым вокаль-инструменталь ансамбльнең составы белән танышып үтәсем килә. Кызлар, кайсыгыз күп сөйләшергә ярата? Разия апайыңыз. Әле ул безнең шагыйребез дә җырлар яза, шигырьләр яза. Разия апа, бу урында үзегез белән танышып үтик әле. Бик рәхәтләнеп. Мин үзешчән сәнгатенә күптән йөрим. Мин сәнгатьне гомумән бик яратам җырларга. Җырларны тыңларга бик яратам. Татар халык җырларына гашыйкмын. Бу коллективка килгәнгә минем 3 ел. Бу коллективка килгәч, мин үземне бөтенләй белә таптым. Күңел сизә синең карашыңны, төбәлгәннәр миңа күзләрең. Шул чагында исләремә төште, мәхәббәтнең назлы сүзләре. Ялгыш булдым икән бу ярату, ялгышмы бу әллә язмышмы? Гомер буе йөрәкләрдә яши, мәхәббәтнең татлы сагышы. Разия апа, белем буенча, хезмәт юнәлеше буенча. Хезмәтем турында әйтсәм, мин 40 ел оптика механика заводында оптик булып эшләдем. Димәк, безнең илебезгә күзлекләр чыгардыгыз. 50 елдан артык сәхнәдә. Бу коллективта 3 ел йөрим. Мин бик шатмын. Бу коллектив безнең бик тыныч, бик дус һәм тату.
Bizning yetekçimiz Tatar halkının kilerin bütün nişkeligi bilen anlay. Milli mыңların ol sözünün küçün anlay. Mine şuna göre de onun kileri de motor bolup çıga. Fergaf abi o'zi bik qirısroq yetakchi tugilmi? Ol kırıs tugel, ol talepçen. Ol şunu deyip anlata. Bir jırlı bilmeyen kişilerge ki irete, Tatar tili bilmeyen kişilerge Tatar tilini irete. Raziya apa, men qulingizga e'tibor etam. Talinkasini ko'ram. Mana bunisi bizning endi ko'pgina yoshlar hatto ismini tugul o'zinde ko'rgani yo'q. Narsalar bular? Bular tegu jaylanması uymaklar. Uymaq, ya'ni tegu jaylanması bunun bilan nechik tegasan endi? Mine inek kulga kirmesin için Ha. bulay itip koyasın. Siz ana ansamblda o'yin quroli qilib o'ynaysiz. Eye. Hey! Bek zo'r rahmat. Raziya xonim, ko'ram ansamblda talinkagina tugul, qoshiqlarda, barma o'yin qurollari qurray, xalqimizning ko'ngliga kirib qolgan. Butun o'yin qurollar bor, lekin mana ko'ngil qillarini tagi shirtirib olatirgan shusha skripkaga ayrim e'tibor berasım kela. Bek tarixi zo'r bo'lg'ay. Anfis xonim, shulaymi? Iya, tariximning zo'r. Benim әтиемнең скрипкасы. Ол соғышқа кетті, бек қаты яраланып қайтты. Соғышқа хәтле ол ойнайды гармонда. Қатыр яраланып, бармаклары үзіліп, гармонда ойнамай башлады. И аны сатып колхоз базарында менә бу скрипканы алды. Бу скрипка 18-нче гасырлы скрипка. Әйе. Эльмир менен мен Нагорный бистәсендә яшәүче буларак, миңа мәдәният йорты бик якын, йөрергә җайлы. Монда мен лайыклы ялга чыккач йөри башладым. Җитәкчебез шакырып, мен бердә ансамбльдарларда жүргән кеше түгел, инде балачакта гына биеп җырлап жүргәнем. Инде хәзер ялга чыккач биергә дә өйрәндек, җырларга да өйрәндек, курайда да уйныйбыз. Нинди нәрсә кушалар, шуны өйрәнәбез, рәхәтләнеп яшибез, туганнар шикелле аралашабыз. Ялга чыкканчы инде хисапчы булып эшләдем, минем гомер буе шул хисапчы булып эшләдем инде. Ничек менә ул соннардан соң иҗатка кирү, ул ничектер җиңелрәкме? Ул бигрәк рәхәт, җиңел генә түгел, рәхәт, күңелгә рәхәт. Ансамбль яшкенә дисәк тә, шуннан да 4нче сезон инде Фәргав абый шулай бит, әйме? Иә. Менә география кагылышы, Рәмзия ханым мактанды ул, бу тирәдә генә торам дип. Ләкин без беләбез, Разия апа Биектаудан килеп йөри. Дәрвишләр бистәсе әле Казакстан, Астана вәкиле бар бит, әйме? Татарча бераз авыррак кына белән дисә дә, ләкин шуның кадәр матур итеп татарча җырлар башкарасыз, әйме гүзәл? Әйдә, таныштырып үтегез әле үзегез белән. Мин Камалова Элиза, Казан кызы, торам Нагорный бистәсендә. Бу ансамбльгә җирим 2 ел. Миңа бу ансамбль бик ошый.
игътибар иттегезме, тамашачылар? Исемнәре һәрберсенең бер-берсен кабатламый торган шуның кадәр матур. Ә бит баксаң, җитәкченең исеме дә гади генә түгел. Фәргать исемле. Үзе турында сөйләшер өчен тумышы белән актаныш якларыннан булган җитәкчегә борылабыз. Тургайым вокаль-инструменталь ансамбле җитәкчесе. Кечкенәдән җыр моңга гашыйк. Ул дипломлы профессиональ музыкант. Аның гаиләсендә музыкантлар булмаса да, ул аңа үзеннән үзе тартыла. Бала чакта мәдәният йортында бик актив катнаша торган була. Шушы өлкәдә эшләүче апа-абыйларны күреп, аның авыл мәдәният йортында хезмәт итәсе килә башлый. Нагорный Таулы бистәсе мәдәният йортының баянчысы, музыканты Фәргать Гыймазетдин улы Хәйретдиновның бер теләге бар. Минем дә шушы мәдәният йортыбыз сәхнәсендә гармончылардан торган бер тулы ансамбль оештырасым килә ди ул. Фәргать абый, син бәхетле кешедер миңа калса. Халыкара фестивальләр һәм конкурслар лауреаты, иң виртуоз музыкантларның берсе Фәргать әфәнде Хәйретдинов. Фәргать абый, беренчедән исемеңә игътибар итәсем килә. Фәргать. Ни өчен шундый исем сайланган? Фәргать дигән исемне минем әти кушкан. Фәргать дигән сүз, ул икенче төрле Фәргать, җиңүче дигән сүз инде. Бу мин семьяда иң бәләкәй бала булгач инде җиңүче булсын дип инде исем кушкан. Мин Актаныш районы Ямалы авылында тудым, шунда үстем, шунда мәктәп бетердем, шунда гармунда уйный башладым. Безнең гаиләгә беренче тапкыр гармун алып бергәндә миңа 5 яшь иде. Менә 5 яшьтә мин беренче тапкыр колыма гармунны алдым. Сиңа түгел, кемгәдер Абыйларга алды инде. Безгә барыбызга да алдылар инде. Шуннан соң 5 яшьтә менә мин беренче тапкыр гармунны алдым. Шуннан кычкырта башладым. Шуннан әкренеп кенә миңа бик күңелгә бик ятты инде ул гармун. Әти-әниләр менә шул ягы бар, музыкант түгелләр алар. Менә шуның өчендә безгә башта гармун алып бирде, аннан соң без баян белән кызыксына башлагач инде баян да алып бирделәр вакытында. Мин алар музыканы бик яратканнардыр инде. Үзләре бик җырламыйлар иде, биимейләр иде дә. Димәк, абыйларның бик күңеле тартмагач, сиңа баян ешрак икән. Миңа ешрак та. Алай гына түгел, мин даже постоянно кычкыртып утырадыр, даже мин мушага барып та уйныйдыр. Өйдәгеләрнең борчымаска, менә шундый баян җене, гармун җене кагылгандыр дип уйлыйм мин кайчакта үземә. Син шуны кадәр уйныйсың, ләкин шулай да бу яңгырашы буенча ничектер пикколо гармун түгелме дип сорыйсы килә. Тавышы бик нечкә сизелеп күренә моның. Шулай да йылы бар буга инде моның. Йылы бар, бер 60-нчы елгылардыр дип уйлыйм буны. Сиңа каян килде? Бу гармун минем тормыш иптәшемнең әтисенеке, минем бабайныкы инде бу да. Бабай моны үзенең үй түбәсенең меңгәр баргыткан кайчандыр исә, менә мин кайткач, менә кияү, менә сиңа менә шундый гармун бар.
керек болса менеп ал, анда ята ул дейді инде. Демәк, бабай болашак киянең музыкант буласын белгәндә. Әй, әй. Әле мин аерым күрсәтәсем килә, монда шул 60-70 елларда модада бар бит теге дипломатларга рәсемнәр ябыштыру дигән әйбер. Шуңа да игътибар итәм. Ләкин шулай да сиңа баян күңелеңә якын кебек әйме? Баян күңелгә якын. Баян гына түгел, минем менә онны бетергәч, кайда барырга дигән шундый сорау килеп баса бит һәрбер кешегә. Мәктәптән соң мин үземнең язмышымны музыка белән бәйләргә уйладым. Һәм шуның өчен Алабугага мәдәният агарту училищесына укырга кердем. Аны яхшы гына тәмамлап, 3 ел укып, аннан соң инде югары белем кирәк була башлады. Алабугада оркестр бүлеге. Оркестр бүлеге, әйе. Шулай халык уен кораллары ансамбле. Әйе, оркестрда мин как раз баянда уйнадым. Баян партиясына апарадыр идем. Ул бик матур итеп укып чыктык без анда. Әйбәт итеп укыталар, укытучылар бик эшли анда. Шуннан соң алар миңа тагы да ныграк шундый көч бирделәр музыка юнәлешендә. Шулай итеп мин институтка киттем. Институтның Казан дәүләт педагогик институтының музыкаль факультетына укырга кереп, аны тоже 90 елларда битереп чыктым. Уста техникада уйнау өчен уку гына җитәме, мәсәлән? Уку гына ул база, укырга кирәк. Ну, шулай да инструментны яратырга кирәк. Шу икенчедән, өченчедән көн сайын алып уйнарга кирәк. Менә мин әйттем бит, 5 яшьтә гармунны кулга алган идем. Мин менә ничә яшь гомер буе шушы баянны кулдан төшергәнем юк. Башта гармун, аннан баян. Аның белән көн сайын занимация итәргә кирәк, яратырга кирәк. Яратмасаң көн сайын уйнап булмый аны. Шунысы. Талант, белем генә түгел, әле тырышлык та кирәк. Тырышлык, шулай. Яшь чакны хәтерләйм әле мин. Без концертлар куядыр, мәктәптә куй булмасын, үзебезнең мәдәният йортында булсын. Концерттан соң анда 1 сәгатькә якын бөтен авыл бидри, без баянда уйныйдыр. Шул чаклы бөтен авыл селкенеп торадыр. Куллар арганча. Куллар арганча, армайдыр ул. Күп уйнасак та уйныйдыр, армайдыр куллар. Менә шулай итеп мотор итеп яшәйдер. Хәзерге вакытта менә андый гармунга бик караучылар моңгыр ягына кызганыч ки, менә шулай. Алай булгач, бүгенге көндә Фәргать абыйның баянда уйнаганын кайда ишетергә була? Минем баянда уйнаганны менә безнең каршыбызда торган мәдәният йортында без үзебезнең Тургай ансамблен ишетеп җибәрдек. Әгәр дә минем баянда уйнаганны ишетәсегез килсә, менә шушы мәдәният йортына килеп карый аласыз. Алай булгач, бу урында Тургайым ансамбленең чыгышын карап үтик. Чыннан да коллективыгыз бик үзенчәлекле. Тургайым ансамбленнән тыш, әлеге Мәхәббәт бинада тагын коллективлар бар дип беләм. Әйе, бу безнең мәдәният йортының директоры Сафина Гүзәл Камилевна.
бу эшләрне бик әйбәт итеп, урынлы итеп оештыра, һәрбер яктан безгә ярдәм итәргә тырыша. Аңа зур итеп рәхмәт әйтәсе килә бу очракта. Монда күп коллективлар шөгыльләнә, безнең белән генә түгел, анда био ансамбле бар, тагын рәсем, балалар шулай көн саен эшләйләр инде. Мин рәхәтләнеп монда эшлим. Димәк, иҗат кайнап тора Нагорный бистәсендә. Миңа калса монда татар коллективлары теге аерым бер тамашачы ягыннан ярату белән кабул ителәдер әле. Нәгүзе шулай безгә әкренләп кенә шушы без үзебезнең татар милли мәдәниятен үстерү өстендә эшләйбез. Үзебезнең көчебезне Димәк, хөрмәтле казанлылар һәм бу тирәдә яшәүчеләр Нагорный бистәсендә урнашкан мәдәният йортына барыгыз, әлеге коллективны күрми калмагыз гына диясе килә. Фәргать абый, бу урында үзеңә рәхмәт әйтеп, минем дә синең белән уйныйсы килә, безнең тапшыруның традициясе бар бит. Бергә уйныйбызмы? Уйныйбыз. Мин шат. Tanırsınmı yaşlı kizlerini, Jırlarıma koşup jırlasam, Karşı düşmesin mi yüreğimin, Mehabetim bilen şırlasam, Koygun çokta sarman duylarından, Yanlarında menge kalırga, Kırım eşin tarsa kırık yok, Şeğersin mi karşı alırga, Koygun çokta sarman duylarından, Yanlarında menge kalırga, Kırık eşin tarsa kırık yok, Şeğersin mi karşı alırga, Şeğersin mi karşı alırga. Hürmetli televizor qaroşlar, әлеге җырдагыча 40 ишегезне ташлап, 40 якка күңелләрдә тальян моңнары тапшыруын караган өчен сезгә рәхмәт, чөнки бүгенге героебыз Фәргать әфәнде үзе иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт Илмир. Алга таба да шулай эшләргә ясап, иҗади уңышлар сезгә. Амин берек. Амин. Без әлеге коллективка, анда хезмәт куючыларга уңышлар гына телибез. Уйлаган хыяллары бары тик тормышка чынга ашсын. Инде хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, киләсе тапшыруда без халык уен коралларында жан өрүче мастерларыбыз, оста яшь гармунчы баянчыларыбыз белән якыннан танышырбыз. Сезнең арада да халык уен коралларында уйнаучы талант ияләребез бихисаптыр. Күңелләрдә тальян моңнары тапшыруына көтеп калабыз. Шалтыратыгыз, языгыз. Бәлкем киләсе чыгарылышларның герое нәкъ менә сез булырсыз.